Монысы Миләүшә. Монысы, монысы ни, ласточка монысы, ласточка. Люция апаның бүген туган көне. Ничә, 55 ме сезгә, Люция апа? 55. Ага, менә туган көн ничек эштә уза. Сыерлар да котлый аны. Әй, сыерлар да котлый. Менә ич котлый, Жалапа, менә ич. Ашатса котлый инде алар. Фидаил абый, сездән хатыныгызга теләкләр. Хатыныгызга теләкләр сездән. Хатынга теләк нәрсә инде? Авыртмыйча таза сау, озын озак бергә яшәргә язсын инде икебезгә дә, балаларның, оныкларның куанычларын күреп. Шулай итеп, алдагы көннәрдә дә саф көләч йөзле булып, авыртмыйча таза сау булып яшик. Дөньялар тыныч булсын. Эй, җаным. Баба, улларым, кызларым кайтып төшкән ич минем. Ой, менә әбисе күпме ниләр эшләгән алар. Менә апайсы нинди ниләр эшләгән әбисенә туган көненә. Бабайыңа да бармыни? Кая бабайны калдырып була, бабайга. Бу бабай түгелме соң? Менә бабай, мин сине яратам дигән. Рәхмәт кызым, түгәрәгем минем. Ой, Бабай, улым синеке нәрсә? Яратам. Мин күргәч күрсәтәм. Әбигә менә ул.